Менә без бүген сатыш бүлекчәсе фирмасында контроль савым уздырабыз. Монда Гөлфия бик тырышып эшли. Бер үзенә ул 60-тан артык сыер сава. Молодец. Инде күп э, еллар буе эшләп килә ул, молодец. Һәм монда инде бик күп еллардан бирле Шушы фирманың яхшы эшләвен тәэмин итеп тора торган безнең Илдар дигән фамилиясе. Искәндәров. Искәндәров Илдар эшли. Үз эшен ул яратып башкара. Сыер савучылар инде кайтып китсә дә, ул һаман да менә шушы сөт саву аппаратларын юдырту өстендә эшли. Кичке сәгать уннарга кадәр үз әйтүе буенча инде ярар. Ничек соң монда сыерларга тәрбия җитәме, Илдар? Тәрбия җитә, җитә. Кормалар полный ашарларына. Әйе. Ашлары коры. Коры, чыннан да чиста, име? Да. Әйе. Яктылы, якты менә зданиеләр әйбәт. Якты, җылы җирләрдә сыер. Сулары полный. Әйе, сыерларны карыйм мин аларны, бик матур. Чиста алар, чыннан да. Молодец, Илдар. Шулай эшләгез. Алга таба да шулай эшләгез, уңышлар. Ага, тырышабыз, тырышабыз. Менә сыерлар. Кичке савым бара сыерларның. Шушы сыерларны сава инде Гөлфия. Гөлфия безнең монда үзе әйтүе буенча бик күп еллар эшли. Гөлфия ничә ел эшлисез инде? 6 ел. Ага. Үз эшегезне ничек яратып башкарасызмы, Гөлфия? Яратам, сыерларны яратам, эшемне яратам, аларга. Исемнәрен дә беләсез, име? Әйе. Менә шундый күп сыерларның исемнәрен дә белә ул Гөлфия, молодец. Сыерлары чиста аның. Тәртипле, тыңлаулы. Гөлфиягә алда да уңышлар телибез.